Юл хәрәкәте иминлеге оешмасының иҗат коллективы сугыш җыр-җырларынан попури башкара. Залда ветераннар, сугыш җыры балалары, тыл хезмәтчәннәре. Үткәннәр бит инде алар онытылмый. Әби бабайларның сөйләүләре, ветераннар белән аралашу бездә балачактан инде булганга күрә, бу бәйрәмне без бик көтеп алабыз. Һәм ветераннар каршында чыгыш ясау ул әлбәттә дулкынландыра. Һәм горурлык хисләре уята. Ансамбль 5 ел элек оешкан, берничә ел дәвамында безнең заман фестивалендә катнашып, җиңү яулыйлар. Люди никогда не пели. Коллективта хәвәскәр иҗатчылар тупланды. Безнең белән белгечләр эшли. Нәкъ менә алар тырышлыгы белән уңышка ирешәбез дә. Да, с нами работают педагоги. Ел сайын репертуар зурая диләр. Быел җиңүнең 77 еллыгына 1945-2022 ел дип исемләнгән музыкаль номер әзерләгәннәр. 9 май көнне оешма хезмәткәрләре үлемсез полк акциясенә кушылырга җыена. Традиция кердинде 9 майга бар без әзерлибез видеороликларда, бундай чыгышларда менә бу күрдегез чыгышларны сез дә телевидениедә аны күрсәтәсез инде. Ел сайын күрәсездер. Безнең төркем ул гел менә ул яктан алда дип әйтеп булмый. Но без бар менә бу тематикага, бу сугыш тематикасына аерым игътибарлы. Казанның Мәдәният һәм сәнгать институтында үткән бәйрәм концертында студентлар шәһәрнең танк училищесы хәрби оркестрда чыгыш ясады. Ветераннарны хәзер инде Россиянең ЮХИДИ идарәсе җитәкчесе урынбасары Ленар Габдрахманов котлады. Ул халкыбызның җиңүгә керткән өлеше турында сөйләде һәм дөньядагы бүгенге хәлләргә тукталды. К сожалению, участников и свидетелей той страшной войны становится все меньше и меньше. Бөек Ватан сугышында катнашучылар бу еллар шаһитләре кими, без аларның оныклары дөньяны нацизмнан коткарырга тиеш. Бүген дә безнең хәрбиләр постта тора. И сейчас, в наше время, на боевом посту гибнут наши боевые товарищи. Зинаида Антошкина Казан Мәдәният институтында 35 ел хезмәт куйган. Сугыш елларында оккупацияләнгән территория Калуг өлкәсенең Жедра шәһәрендә яши. 5 яшьлек кызны әнисе һәм апасы белән башта Минск янындагы концлагерьга алып китәләр. Аннан Бухенвальдка һәм башкаларына күчерәләр. Это праздник со слезами на глазах. Бәйрәмне күз яшьләре белән каршы алабыз дигән сүз бик дөрес. Бу көн хатирәләрне яңарта. Шул ук вакытта безне берләштерә. Ни генә булмасын, халкыбыз бердәм. Танылган җәмәгать эшлеклесе Энгель Таһировка әтисе фронтка киткәндә 2 яшь була. Реза Таһиров Латвиядә 1944 елда һәлак булган. Аның кайда җирләнгәнен гаиләсе 80нче елларда гына ачыклый. Әтисе истәлегенә Энгель Таһиров «Поком звонит колокол» китабын язган. Монда аның әнисенә язган хатлары Салдус шәһәрендә урнашкан туганнар каберлегеннән фотолар урнаштырылган. Biz анда ел сайын барабыз әтинең каберенә. Менә шундан алып кайткан туфрактан әни шулай беренче мәртәбә алып кайткан иде. Шул алып кайткан туфракка гөлен үстереп, безгә шушындай традиция калдырды. Геройларны бүген 1 минуттан калып искә алдылар. Динәк Самдин, Вайгыр Романов, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.